Исәнмесез, җыр-моң сөючеләр. Сезне Илеш телевидениесендә эшләп килүче чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруы сәламли. Сезгә ямьле җәй аенда күтәренке кәефләр теләп, студиябызга килгән җылы эчтәлекле тәбрикләү хатларына күчәбез. Иң тәүге котлау хатыбыз алтын туй тантанасына юл ала. Иң бәхетле мизгелдә бер-берсен очратып, саф мәхәббәт хисләре белән мәңгелеккә бергә булырга ант иткән. Шушы антка тугрылык саклап, югары Яркәй авылында тирә-якны сыкландырып, матур гомер кичерүче кадерләребез, изге йөрәкле, хәстәрлекле әниебез, картыебыз, Васига Идиятулла кызы һәм булдыклы, йорт-җанлы әтиебез, карт әтиебез, Марсель Миңнулла улы Заһидуллиннарны кулга-кул тотынышып бергә яшәүләренә 50 ел тулы уңаеннан тәбрик итеп, иң изге теләкләребезне юллыйбыз. Тату гаиләнең нигезе ихласлык, мәхәббәт, ышаныч һәм тугрылыкта. Бер-береңне аңлап яшәгән чакта гына алтын туйга җитәргә мөмкиндер ул. Канатлар парлы булганда гына яшәү үз матурлыгы белән ачыла. Бөтен дөнья чәчәк атканда, 4 июнь көнендә әтиебез Марсель, әниебез Васига гаилә корып, бер сукмактан атлый башлыйлар. Мәхәббәт, сабырлык, ихтирам белән чорналган бәхет йомгагы әти-әниебезне алтын туйга кадәр алып килде. Гомер буе яшьлектә кабызган гаилә учагын сүндерми, сүрелдерми саклый белгәннәр. 2 кыз, бер ул үстерделәр. Хәзер инде 8 оныгы, 3 оныкачы барлыгына шатланып яшиләр. Тормыш иткәндә җил давыллар да булмый калмый инде ул. Әмма шул давылларда аумас өчен гаиләбездә җилкән булырдай әтиебез. Аның янәшәсендә сабыр әниебез бар. Аларның иңгә иң куеп үтәлгән юллары без, балалары, кияүләре, оныклары өчен бүген матур үрнәк. Кадерләребез, күз нурларыбыз, әтиебез, әниебез. Безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басырга булышканыгыз, яратып сөеп, безнең өчен кайгыртканыгыз, гаделлеккә өйрәткәнегез өчен зур рәхмәт сезгә. Сез безнең өчен һәрчак таяныч, ышаныч, киңәшче, яшәү өлгесе. 50 ел кулга-кул тотынып, пар былбылдай тормыш итәсез. Авыр чакта аумас терәк булып, гомер йомгакларын сүтәсез. Ә без сезгә карап сокланабыз. Ихтирамлы сезгә карата, лаек парларның сез иң гүзәле. Сезне күңел шуңа ярата. Нинди бәхет, чәчкә шал керсә дә, әти-әни диеп дәшәбез. Безгә терәк, оныкларга шатлык, озак-озак бергә яшәгез. Сез булганга без бәхетле. Нигезебез нурлы, сөйкемле, адашканда һәрчак юл күрсәтеп, яктыртучы йолдыз шикелле. Авырлыклар туса бу тормышта, киңәш сорап сезгә киләбез. Сездән күргән изгелекләр өчен рәхмәт әйтеп, башны иябез. Көн дә сезне котлап, кояш чыксын. Сезне котлап, җилләр иссеннәр. Яшәү матурлыгы яме булып, калган еллар имин үтсеннәр. Ихлас теләкләр белән сезне яратып һәм хөрмәт итеп, балаларыгыз Роза Айдар, Римма Гөлүз, Динар, аныкларыгыз Реган Лилия, Эльвина Ильшат, Ралена,
Денис, Динара, Радим, Рамида, Ильяна, онукашларыгыз Алишер, Давид, Әмилә. Хөрмәтле Осига Идиятулла кызы һәм Марсель Миңнулла улы Захидуллиннар. Алтын туйыгыз белән без дә сезне котларга ашыгабыз. 50 ел сокландыргыч, парлы гомер юллары үтү бар кешегә дә насыйп булмый. Бүгенгедәй шатлыклы, бүгенгедәй бәхетле дәвам итсен килер көннәрегез. Газиз балаларыгызның тик кадер хөрмәтен генә күреп, яхшы хәбәрләрен генә ишетеп, исәнлек саулык белән гомер итәргә язсын. Балаларыгызның җыр бүләге сезнең бәйрәм түренә ашыга. Sabır idik, eligine belki. Ni arada yağızdan ışkan bize niyeti. Işırdık da unutuyuk, bugün de bala deysiz. Yaşagenşe biz dip kanat, kağa tırgansız bitsiz. Etiyeni dileklerim, kükreklerimde taşar. Sizge bulgun hislerimni, balalık rahmetlerimni işittirem şu şıcırның kıyı sözleri aşar. Bәхет, şadlık, selametlikler dilim sizge jırlap. Ömrümün boylarına etiyimden iyimni yaşasam idi zorlap. Yaşligimiz ötті deyip uftanıp oturmağız. Sizning yaşlik küzgüsü biz bizge gine qarağız. Sabırlık ul enisinden, batırlık etisinden. Turmuştağı tüzümsüzlikler gine özü bizden, merhametlikler sizden. Etiyeni dileklerim, kükreklerimde taşar. Sizge bulgun hislerimni, balalık rahmetlerimni işittirem şu şıcırның kıyı sözleri aşar. Bәхет, şadlık, selametlikler dilim sizge jırlap. Ömrümün boylarına etiyimden iyimni yaşasam idi zorlap. Sizning yonda bizde haman bala bolup qalabız. Xəllərning türlü şağı bar, sizden küçler alabız. Vaqıtları jitmeydik, kiyanlanganigizda. Sizning qadar bulmasak da, siz dip yanar biz